Xayrli kech, sizden olqar çıgarılışın qoruysa, studiyada Lina Hismatulina, бүгінгі күннің түп темалары. Стеналарының декоратив штукатуркасы әлі тегеланып бітмеген. Йорт бар, хужалары юк. Узган елның сентябрында буласы өй туйы Кайшанга көчерилди. Хәбәрчебез сюжетында. Урамда туңдыра тойып йыгылышлар саны арта. Бузлау курбанынан ничек әйләнмәскә? Белгечләр киңәше. 10 ноябрь полиция хезмәткәрләре көне. Энергетик мәдәният сарайында бәйрәм концерты узды. Янгын куркынычсызлыгы таләпләре бузылган мәдәният биналарында төзекләндерү шәһәр бюджеты исәбенә башкарылачак. Җиңү паркында реконструкцияны төгәлләр өчен тагын 13 миллион сум акча бүленәчәк. Шәһәр казнасында өстәмә керемнәр барлыкка килгән. 25 миллион сумны нәрсәгә тотарга? Бу хакта шәһәр советы утырышында сөйләштеләр. Көн тәртибендә аннан тыш 9 сорау каралды. Тулырак хәбәрчебез дәвам итә. 25 миллион сум өстәмә керемне шәһәр халкын борчыган проблемаларны хәл итәргә тотачаклар. 13 миллион сумга җиңү паркындагы төзекләндерү эшләрен тәмамлыйлар. 8 миллион мәдәният учреждениеларында янгын куркынычсызлыгын тәэмин итүгә китәчәк. Алар арасында КамАЗ мәдәният йорты, картиналар галереясы, мастеровые драма театры. 1 миллион сум развитие паркында төзү эшләрен алып баруга китәчәк. Индустриаль паркның территориясы яңа гәрдәле үләт базаның мәйданы исәбенә артачак. Наил Мәхдиев бюджетта өстәмә керем икътисадның тутырыклы үсеше ярдәмендә барлыкка килде. Наше основное бюджетообразующее предприятие вошло в нормальный рабочий ритм, имеется в виду публичное акционерное общество КамАЗ работает полную рабочую неделю, ряд других предприятий. Увеличились поступления по подоходному налогу. Это говорит о том, что зарплата своевременно выплачивается. Есть определенный осторожный оптимизм по улучшению состояния дел в экономике. Жир салымы буенча санаторийларны ташламалы категорияга кертеләр. Алар 0,1% ставка буенча түләячәкләр. Әлеге үзгәрешләрне депутатлар бер тавыштан кабул итте. Башкарма комитет яңа елда яңа муниципаль милек объектларын хосусыйлаштырырга җыенмый. Хосусыйлаштыру исемлегендә быел рәсмиләштерелмичә калганнар гына. Перечень объектов муниципальной собственности, подлежащих приватизации, предложены все объекты, включенные ранее в планы приватизации, но не реализованы в текущем периоде. Это насосная станция с земельным участком на БСИ и нежилое помещение по проспекту Раисы Беляева. Шәһәрнең сәләтле яшьләре дә депутатлар тарафыннан хуплау тапты. Мэр стипендиясына ия булган 10 кеше ай сайын 1000 сум алачак. Элек мондыйларның саны 5 кенә иде. Дополнительное финансирование не привлекается. Предусмотрены средства муниципальной программы развития культуры в городе Набережные Челны на 2014-2016 годы за счет перераспределения внутри программы. Ахырдан депутат Владимир Васев микрофонны сорап алды. Ул 45-нче комплекста яшәүчеләрнең мөрәҗәгатен җиткерде. Шәһәрдәшләр 45-07 йорты янында медицина үзәге төзүгә каршы. Бу сорауны аерым карарга дип килештеләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Йорт төзелгән, әмма беркемдә яшәми. Документлар буенча Сарман трактында урнашкан 17-дә А йортында өй туен узган елның сентябрендә билгеләргә тиеш булганнар. Йортта барлыгы 96 фатир, барысы да сатылган. Әмма объектны куллануга тапшыру вакытын гел кичектерәләр. Төзүче оешма ачкычларны кайчан тапшырыр? Гүзәл Шихапова ачыклады. Мы сейчас вот здесь соберемся, вы опять скажете, вот там подвели, тут подвели, и нам опять оповестят. Скоро будет, через неделю ждите, вызовем такого-то числа. Мондый вәгъдәләр еш яңгыраган. Шәһәрдәшләр ел ярым элек тантаналы рәвештә лентаны кисәргә тиеш булган. Әмма өлешчеләр әле дә җыелышлар уздыра, дөрестлек эзләп йөри. Узган вакыт фатир хуҗалары файдасына түгел. Берәүләр фатир арендалап яшәсә, берәүләр инде балаларын якын тирәдәге бакча һәм мәктәпләргә урнаштырган. Мы уже второй год возим их туда-сюда. У нас еще есть третий ребенок. То есть, соответственно, трудности вообще туда-сюда возить, забирать. Помимо этого же еще много всяких кружков. Ну и плюс это растраты. Не говоря о том, что там съем жилья и всякое такое. Перевели специально, думали, что переедем. В итоге возим целый год. Ну, ребенок же маленький, все равно во 2 классе. Баш инженер озак көтәргә калмады ди. Төзелеш барышында башта финанс проблемалары килеп чыккан. Хәзер йорт әзер, коммуникациялар уздырырга кирәк. Газ кертәсе бар ди инженер. На той неделе тоже 100%, наверное, уже оповещение будет вам пройти инструкцию по газу. И, скорее всего, будем стараться уже пустить газ в дом. Потому что без пуска газа Стройнадзор сказал, дом не будет принимать. Без тепла. Электричество, вода. Электричество есть.
Электричество, вот мы, я же говорю, допуска, вода есть. Сарман трактында урнашкан 17 ай йорты 3 елга якын төзелә бирде. Турак алучылар үз фатирларын әле дә күрмәгән. Бүгін исә шәһәрдәшләр өчен ачык ишекләр көне узды. Берничә фатирны ачып күрсәттеләр. Әмма фатир хуҗалары төзекләндерү сыйфатыннан канәгать калмады. Не знаю, в каком оно состоянии, и не могу, не знаю, как поглядеть. Судя по другим квартирам, что-то впечатление складывается не очень хорошее. Квартира в плачевном состоянии. Ожидали лучшего, конечно. Стеналарның декоратив штукатуркасы әле тегеләнеп бетмәгән. Бер якта 100% ясалса, икенче ягында әле тегеләнеп бетмәгән. Безнең төзүче ягыннан әйтү сүзләренә караганда, шулай принимать ителгән һәм безгә придется самим, скорее всего, устранить. Өлешчеләрнең тизрәк фатирлы буласы килә. Акт буенча объектны кабул итәрләрме? Бу сорау икенче планда. Күбесе инде бүген үк күченергә әзер. Әгәр йортны яңа елга кадәр куллануга тапшырмасалар, подъезд төбендә куначакбыз дип кисәттеләр алар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кичә яуган қорлы яңгыр эзсез үтмәде. Бүген юллар шугалакка әйләнде. Коммуналчылар кор һәм без тарткан арада шәһәрдәшләр арасында җәрәхәтләнүчеләр шактый булды. 16 яшьлек Альберт умрау сөяген сындырган, бүген Хабаттан тикшерүгә килгән. Киенергә дә җайсыз, дуслар белән дә ял итеп булмый ди ул. Переходил дорогу, спускаясь с бордюра, нога соскользнула и я упал. Кама балалар медицина үзәгенә мөрәҗәгать итүчеләр саны көн сайын арта. Кулын, аякларын сындыручылар, буыннарын тарттыручылар да бар. Күбрәк 7-14 яшьтәгеләр зыян күрә. Бу яшьтә малай һәм кызлар шуграк, урында утырырга яратмыйлар. Таймас өчен кышкы аяк киемен дөрес сайлау зур роль уйный, дөрес хәрәкәт итү кагыйдәләре дә бар. Когда скользко, руки в карманах держать, конечно, не надо. Руки надо держать вне карманов. Получается балансирование руками, и часто это спасает от падения. Если в карманах, то человек легче падает и повреждает иногда и голову, и иногда и позвоночник, и таз, все что угодно можно. Дөрес итеп егыла белергә дә кирәк дип белгечләр. Таеп зыян күрсәң, кичекмәсән табибларга мөрәҗәгать итәргә. У вас там не на месте. Өлкәннәр өчен мондый җәрәхәтләр аеруча да куркыныч. Әби һәм бабайларның сөякләре имгәнүләрдән соң озак тернәкләнә. В данный момент прирост большой, но где-то вот в первую смену у нас, особенно в первую смену частенько приходят, где-то мы принимаем до 60-70 человек, может даже и больше. Әлегә бозлавык чоры башланды гына, травматология бүлегендә чаңгы һәм тимер аякларда йөри башлагач, җәрәхәтләнү очраклары тагы да артачак диләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ноябрь айында ук кыш җиттем димәк, әкренләп җиңел курткаларны кышкы пәлдә һәм туннарга алмаштырырга вакыт. Югары сыйфатлы өс киеме нинди булырга тиеш, аны кайдан сатып алырга? Алдагы сюжетыбызда. Жылы, матур һәм сыйфатлы, өстәвенә бәясе дә кулай. Зима кибетендә өс киемнәрнең бәяләре төште. Мутын һәм шәшке туннарның, курткаларның нинди генә юк. Иратлар өчен сайлап алу мөмкинлеге зур. Барлык хайры туннарның бәясе 23 мең сумнан кыйммәт түгел. Мутон туннарга 35% ташлама, бер кием алучыга икенчесе бүләккә. Я давно себе искала шубу и нашла подходящую в магазине «Зима». И тут, кстати, мне подарили пуховичок. Мне очень понравился магазин, да. Обслуживание очень хорошее. Предлагают модели интересные. Сегодня заглянули в магазин «Зима», удивились большому ассортименту шуб, купили себе по шубке и получили куртки в подарок. Очень рада. Зима кибетенә гаилә белән килергә мөмкин. Җылы мех һәм хайры туннар һәр хатын кызның да күңеленә хуш киләчәк. Иратлар да битараф кала алмаячак. Балалар өчен сыйфатлы өс киемнәре сайлап була. Сатучылар һәр вакыт ярдәмгә әзер. Кибеттә 36дан алып 70-гә кадәр барлык өлчәмнәр дә бар. 20 ноябрьгә кадәр зур ташламалар каралган. Матур өс киемнәрен арзан бәядән сатып алырга ашыгыгыз. Зима кибете Палитр сәүдә үзәгенең 3-нче катында урнашкан. Тышта салкын булса да, өйдә һәр чак җылы булуын телибез. Матур киемнәр һәм өй җиһазлары өчен җәймәләр фатирга тагын да нур өстиячәк. Якыннар өчен дә яңа елга менә дигән бүләк. Иваново текстиле ярминкәсе урамдагы һава торышы нинди генә булса да, өйгә җылылык алып килә. Бу юлы сатучылар шәһәрдәшләр яратып өлгергән товарлар һәм текстиль эшләнмәләрнең яңа төрләрен дә алып килгән. Юрган һәм мендәрләр дөя, сарык йоны, мамык һәм аккош мамыгы белән тутырылган. Аллергия белән интегүчеләргә бамбук һәм эвкалипт тутырылганы тәкъдим ителә. Для сна нехорошо, дышать легче становится. То, что эвкалипт, это идет лекарственное у нас растение.
Иваново ярминкәсендә уран-җир кирәк-яракларының киң ассортименты тәкъдим ителә. Күргәзмәдә балалар һәм олылар өчен төрле төстәгесен һәм төрле материаллардан эшләнгән сайлап алырга мөмкин. Метрлап тукымалар да сатыла. Ткани подойдут на создание постельного белья, полотенца, пижамы. Күргәзмәдә кышкы суыкларда да өшетми торган оек башлар һәм бияләйләр дә бар. Да, ярмарка мне очень понравилась. Вот присмотрела себе варежки на зиму. Буду зимой в тепле. Спасибо за организацию, очень приятно, большой выбор. Ярминкәдә йомшак сөлгеләр, плетлар, мендәр һәм юрган тышлары, өйдә кия торган күлмәкләр һәм башкалар урын алган. Также у нас представлены акционные товары, такие как подушки от 100 рублей, комплекты постельного белья от 590. Есть у нас одеяло акционный по 360 рублей. Иваново ярминкәсе 14 ноябрьгә кадәр иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Сатучылар шәһәрдәшләрне экспокамы күргәзмә үзәгендә көтә. Бүген полиция хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләй. Җәмгыятьтә тәртип саклаучылар 1715 елда Петр I хакимлек иткәндә барлыкка килде. Бүген исә алар хөрмәтенә энергетик мәдәният сараенда концерт чарасы узды. Тантаналы чарада шаулы полиция хезмәткәрләрен беренче тапкыр яңа җитәкче Надир Закиров котлады. Ул эчке эшләр идарәсендә барлык баскычларны үткән, әлеге һөнәрнең нечкәлекләрен яхшы белә. Днем и ночью вы стоите на страже правопорядка, обеспечиваете законные права граждан, защищаете мирную и созидательную жизнь. Я также поздравляю с этим знаменательным днем членов семьи сотрудников, родителей, жен, детей. Вы с нетерпением ожидаете нас дома, дарите радость, покой, обеспечивайте надежный тыл. Эш вакытында вафат булучыларны, ветераннарны да искә алдылар. Хезмәттә батырлыклар күрсәткәннәрне шәһәр башлыгы үзе бүләкләде. Охрана общественного порядка, покой очень важен для нашего города. Мы говорим вам за это огромное спасибо. Я думаю, совместно со всеми руководителями, вот они здесь присутствуют, будем и дальше работать над тем, чтобы в нашем славном городе царил бы мир, покой, порядок. Полициядә көн сайын җинаятьчелеккә каршы көрәшүчеләр эшли. Эчке эшләр идарәсендә хезмәт итүчеләр үз эшен яратырга һәм башка сыйфатларга ия булырга тиеш. Алар һәр башкарган гамәл өчен халык алдында җавап тота. Хезмәтнең нәтиҗәсе дә халыкның хөрмәт итүенә карап билгеләнә диялар. Мы находимся на переднем краю борьбы с преступностью. Не бываем часто дома, не участвуем в воспитании детей. Поэтому всем добра, здоровья нашим детям, нашим семьям, нашим женам, нашим близким. От имени вдов погибших сотрудников милиции я хочу поздравить всех сотрудников полиции с наступающим днем сотрудников органов внутренних дел. Желаю им здоровья, счастья, успехов в работе. В этот день хочется пожелать всем сотрудникам полиции спокойствия, любви, благополучия, чтобы в семьях все хорошо было, дети радовали, всех земных благ. Гүзәл Шихапова, Юлия Шмакова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә эшкәрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз.